Әйләнә тирәбезне чистарту, төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча соңгы елларда мөселманнар кадәр эшләгән төбәк бар микән ул? Чисталык 2 айлыгы дигәннәре дә бездә ел әйләнәсе дәвам итә. Быел да 2 айлык башланганны да көтеп тормастан, яз башында ук агачларны формалаштыру эше башкарылды. Инде бу елны үзенчәлек кар күп. Инде бу елны башладык беренче кар таратудан, агачлар кисү мероприятияләре уже бетеп бара бу вакытка подрезка. Инде кар җыеп үткәч бөтен организациялар үзләренең тирәен җыштырачаклар, шөптән арындырачаклар. Инде үзләренең территорияларын бетергәч, үзләренең закрепленный территорияларына чыгалар. Оешма предприятие коллективлары 2 атна инде көн сайын диярлек үз территорияларын һәм үзәк урамнарны, парк, скверларны кардан арындыру буенча күмәк өмәләргә чыга. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе эшчеләре кар астыннан чыккан чүп-чарларны җыюдан, урамнарны чистартудан туктап тормый. Biz kar астыннан чыккан çöplerini җыештырабыз. Күпчелек иртән инде кай вакыт обедтан соң да җыештырабыз. Хәзер çöпләр күп чыга инде. Мөслим елдан ел матурлана, чисталыкны бергәләп сакласак иде. Өмәләрдә елдагыча мәктәп укучылары да актив катнаша. Олар укуларга зыян китермичә, дәресләрдән соң чыга чисталык өмәләренә. Безнең үзебезнең гимназиягә беркетелгән җиңү паркы бар, яңа парк һәм шушы гимназия территориясын җыштырабыз, эшлибез. Аннары безнең үзебезнең беркетелгән урамнар бар. Ул урамнарга үсемлекләрне, агачларны үстереп, карап, тәрбияләп тору да безгә йөктәлгән. Районда каты көнкүреш калдыкларын җыюның җайга салынуы да торак пунктларның йөзе үзгәрүгә, экологияның чистаруына булышлык итте. Өйләрдә, ихаталарда күптән инде чүп җыелып ятмый. Понедельник һәм четверг көннәреннән кала бар көннәдә чүпне килеп алалар. 5 толып 10-15 минутларда килә инде көн сайын машина. Шул вакытта чыгарабыз, алай алдан чыгарып куеп, чүп үеп күргән калдырган кешеләр юк. Ләкин ни кызганыч, ок янәшәсендә кара да булган кебек, үзе яшәгән тирәлекне чүп чарга батыручылар да бар. Бу бигрәк тә Мөслимдәге күп катлы йортлар территорияларында күзәтелә. Чүп машинасы график нигезендә һәм билгеләнгән сәгатьләрдә килеп алуга карамастан, көнкүреш калдыкларын үй янына чыгарып ташлаучылар бар. Һәм бу күренеш еллар буена дәвам итә. Авзалов урамындагы 1-нче Б йортына терәлеп торган бу чүплек күпләрнең җилегенә үткән. Менә мин чүпне үзем чыгарып түгәм. Мин түкмәсәм улым түгәм, минем монда калдырганым юк. Беренчедән ул мин аны өннә бетермим бу әйберне. Менә хәзер этләр писиләр йөри. Санитария буенча да бу дөрес әйбер. Менә балалар тышка чыга башлый. Аннарсын безнең дәмгә чыгармый бит монда. Менә бу 2 этажлыдан да чыгаралар. Алар да чыгара. Менә машинаны, менә аны ул кызык ул. Аны карап күзәтеп торсаң, машина китә, 2 кеше чыгара. Ну син чыгар машина килгәчтен. Бердә авыр түгел бит. Әгәр дә инде өйдә булмасаң, күршеңә әйт. Чыгар әле дисәң, балым бер нидә авыр түгел. Кооператив урамында да бар шундый ук чүплек. Дөрес, анысына чүпне Мөслимнең башка урамнарыннан да ыргытып китәләр дигән фикердә бу йортларда яшәүчеләр. Машина белән дә килеп түгәләр, поселоктан да киләләр. Бүтән шушы якын тирәдәге нинди терексе бар, бүтәнесе дә түгә. Мин кешеләрнең бессовестныйлыгына хайран калам. В основном монда үзебезнең думнар чыгара. Менә шушы, бу думнан чыгара. Монда гел җәшләр генә тора. Машина график нигезендә киләме соң? Килә, минуты килә. Менә шуңа сабырлыгы беркемнең дә җитми, чыгаралар да, ишәләр. Аннан соң машиналар белән дә китереп түгәләр. Куяндыр, карап торам инде мин. Машиналарның номерларына кадәр язып берип карадык. Ну бер чарада күрелмәде. Кооператив урамындагы 160-нчы йортта яшәүчеләр канализация суларыннан да зыян күрә. Проблеманың сәбәбе заманында канализация системасының тиешенчә ясалмавында диялар. Шул сәбәпле безнең иске канализация суынан тигәккә акты. Онсына тагы инде җәйкин Алла рәхмәт яусын. Район башлыгына бардык. Бийделәр, йөгерделәр, барсы да килде, ясадылар. Ничек яшәргә тиеш без шушы сасу суасында, ничек йокларга тиеш, ничек ашарга тиеш. Әгәр дә матур эшләмәсә, тагы киләчәк бит бу. Тагы без ничек менә нишләргә куя барырга? Минем бары җирем юк. Яшәгән җирлегебез, аның урамнары безнең олы йортыбыз ул. Йорт җиребезне тәртиптә тоткан кебек, яшәгән төбәгебездә дә чисталыкны саклыйк. Шуны онытмыйк, чисталык, паклык кешенең күңел көзгесе ул. Әлфинур Ногманова, Динар Минхачев, Мөслим телевидениесе.